Xayrlı kech dostlar, гадәттәгечә шимбә кичендә сезне мин Мөнир Рахмаев сәламлыйм. Күргәнегезчә, бүген мин клоун образында Шин президентларыбыз белән 1 апрель көлке көне турында сөйләшәбез. Алар бу көнне кемне алыйлар? Үзләре алданалармы? Хәзер белербез. Азакка сузмый, хит парадыбызны башлап җибәрик. Хит парадыбызның кагыйдәләре шундый. Сезнең тавышларыгыз җитмәү сәбәпле бер резидентыбыз төшеп кала. Әлеге җырны соңгы тапкыр тыңлап узыйк. Gözlerin ızıtıp, tınıp kaldı. Gözünün birisi ayrılıp, o jerde durup kaldı. Türkümden ikinci kaş, onun yanına geldi. Kanatı bilen kaşıp, kangıldı, tavuş birdi. Гадәттәгечә бер резидентыбыз белән саубулашабыз, икенчесен каршы алабыз. Яшьлек тавышы хит парадының яңа катнашучысын каршы алыгыз. Җырны ошатсагыз, 1320 номерлы тавышлар юлларга онытмагыз. Almaştırmam irken birini bile, Jılı koraşının yaktısı, Tikisini gene yanğan yüreğimde, Sönmez kıyaş bulup balqısı, İrkemsini nazlı güller şeşe ataşı güller elle şuna migen olar mina gül şeşeklerinden sügüller alıştıra olmaz Qaraşыңны sandık aşılı alsu tamnarda yanğan yüreğime dava bulmaz şişmelerden işken sularda Tırsam, sağınam min şunu da yoksana Bilsen ide bağrım senden başka Dünyanın bir yemen yoksaman İrkemsinden nazlı qaraşığına güller şeşe ataşı güller elle şuna miken alar mina gül şeşeklerinden
Кредит ипотека җыры белән күпләргә таныш булган Раил Рамазанов шаяратканнарын яратмый, ләкин үзе шаярырга ярата. Шуңа күрә шаярмыйча гына 1320 номерына 080 кодын юллагыз. Жаным, әйдә кір ю машинасы алыйк әле. Алмыйбыз. Әйдә алыйк инде. Әнә күрше хатыны Сәвияләр дә алганнар. Акча юк дидем бит инде мин сиңа. Әйдә алайса кредитка алабыз. Алмыйбыз. Әйдә алабыз дим, бөтен кеше ала хәзер. Кеше куян куа диеп мин дә куа башладым. Акча эзләп банкларның бустагасын таптадым. Кәгазь җыеп бурычка дип акча җыя башладым. Кредит алгач кесә калын эшемне дә ташладым. Кредит ипотека гомер буе түләргә. Әҗәтле кеше үлмиде кая безгә үләргә. Яша дустымыз сак яша бу әҗәтле дөньяда. Бишне ун итеп түләгән иң кызыклы заманда. Кредит ипотека гомер буе түләргә. Әҗәтле кеше үлмиде кая безгә үләргә. Яша дустымыз сак яша бу әҗәтле дөньяда. Бишне ун итеп түләгән иң кызыклы заманда. Үземне бик бай хис итеп җилдерәм машинада. Миннән генә калмасын дип кредитка бит тамсыда. Тагын нәрсә алып була барысын да алабыз. Алдын артын уйламыйча әй дөньяны куабыз. Кредит ипотека гомер буе түләргә. Әҗәтле кеше үлмиде кая безгә үләргә. Яша дустымыз сак яша бу әҗәтле дөньяда. Бишне ун итеп түләгән иң кызыклы заманда. Кредит ипотека гомер буе түләргә. Әҗәтле кеше үлмиде кая безгә үләргә. Яша дустымыз сак яша бу әҗәтле дөньяда. Бишне ун итеп түләгән иң кызыклы заманда. Менә кредит алгач шундый рәхәт икән. Хатынны да кредит итеп ул алып булса икән. Берничәне алыр идем сылтан булып мин күптән. Әтәч сыман йөрер идем тавыкларым ияртеп. Кредитны түләтергә дип һәрберсен эшләдем. Кредит ипотека гомер буе түләргә. Әҗәтле кеше үлмиде кая безгә үләргә. Яша дустымыз сак яша бу әҗәтле дөньяда. Бишне ун итеп түләгән иң кызыклы заманда. Кредит ипотека гомер буе түләргә. Әҗәтле кеше үлмиде кая безгә үләргә. Яша дустымыз сак яша бу әҗәтле дөньяда. Бишне ун итеп түләгән иң кызыклы заманда. Бишне ун итеп түләгән иң кызыклы заманда. Hey! Рөстәм Мортазин дусларын алды, ләкин үзе бер вакытта алданмый. Алтын яфрак җырын башкаручы Рөстәм өчен 081 кодын юллагыз. Yapraklar koyular, altını kubelekler gibi. Bugün birisi istegisi, im başıma gelip düştü. Altın yaprak, salkın yaprak.
kezinden Altın yaprak, salkın yaprak Yoldan yazgan Jiller ezgen Mina kilip Sayınasın Saklap kal deyip Sarı gözüden Jiller alır, ışıp gidip varırsın bir Altın yaprak, salkın yaprak Yoldan yazgan Jiller ezgen Mina kilip Sayınasın Saklap kal deyip Sarı gözüden Yapraklar kuyula Sınga kalgan Hisler kebek Muhabbetim Akbayından Sarı yaprak Bulup düştü Altın yaprak Salkın yaprak Yoldan yazgan Sayınasın Saklap kal deyip Sarı gözüden Altın yaprak Salkın yaprak Yoldan yazgan Jiller ezgen Mina kilip Sayınasın Saklap kal deyip Sarı gözüden Sayınasın Saklap kal deyip Sarı gözüden On 5 aprel günü Piramida konsertlar залында TMTV премияларын тапшыруу тантанасы узачак. Әлеге унутулмас чарада катнашасыгыз келсе, билетлар алырга ашыгыз. Билишмәләр өчен телефон 297 43 77. Әлеге киләсе резидентны таныйк. Шатыланып яшим һәр килгән көнегә дөньяларым димен түгәрә сез туганнар дуслар булганда вакыт үтә сизелми тизрәк бер кайчанны да Килгән яңгы
Asırları üte Ut yaşınlar yaşınese de Dayanırday var yakınlarım Yazmışlarım ni kursetse de Bir koyuşanıdan ona talımay Kurgen izgelik tuğanlardan Nişli minnede digen şoklardan Duslarım var kulların suzgan Alda eli gelir yazılarım Bal su şeşekler atır balınıda Başımı iğnem ağırlıkta Sikelteli durmuş yolunda Bir koyuşanıda Duslarım var kulların suzgan Bir koyuşanıda ona kalmay Kurgen izgelik tuğanlardan Nişli minnede digen şoklardan Duslarım var kulların suzgan Duslarım var kulların suzgan Duslarım var kulların Aygül Mirzanurova aldaşırga yaratmay. Özün aldaganda sizmi de kala. Aldana. İndi nişançı atına yaşlık tapşırığın dostum hıyaneti jürü bilen yemlendirişi Aygül'ün kodu 083. Quyoshli turmush ko'zimni qora bulut qopladi. Yaqin do'stim xiyonati qoqdi turmush qopqamini. O'zizime ishonganday do'stim senga ishondim. Turmushimni nikjimirdin, turmushimni nikjimirdin. Sönmez o'tlarga soldin. Jon sirdoshimsin do'stimdan kutmadim bunday odam. Xiyonatni ko'tarirday Xudoydan kuch so'radim. O'zizime ishonganday do'stim senga ishondim.
Turmuşumdan ilk jimerden Turmuşumdan ilk jimerden Sönmez otlarga saldım Бәхетне шулай җимереп, бәхетле булып булмай. Тормыш һәр чак тигезре юл, күз яшы җирдә калмай. Үз-үземә ышангандай, дустым сиңа ышандым. Тормышымнан ик җимердең, тормышымнан ик җимердең. Сөнмәс утларга салдың. Үз-үземә ышангандай, дустым сиңа ышандым. Тормышымнан ик җимердең, тормышымнан ик җимердең. Сөнмәс утларга салдың. Сөнмәс утларга салдың. Сөнмәс утларга салдың. Zamanında Mars Yarullin'in şəxsi komazında işləgən 1 aprel günü ona abisi şaltıratıb iş bar jıyın da kildi. Mars əli kalendarga qaramağın bula, şuna görə abisin aldı deyib uylamaydı. Komazı turğan stayankağa kitər, həm mənə şulay etib aldana. Кем булган соң ул шул кадәр? Туй була. Ничек? Беренче очрагынга тотам да кияүгә чыгам. Ике йөрәк бүген бергә тибә башлый торган көн. Тормышны дәвам иттереп, яшь гаиләдә туган көн. Туй, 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 бүген бездә туй, гөрләп тора кызыл туй. Акыллы кияү егетле, уңган шибәр кызлы туй. Туй, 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 бүген бездә туй, гөрләп тора кызыл туй. Акыллы кияү егетле, уңган шибәр кызлы туй. Кыда булды шите кешеләр, кемдер булды кыдарый. Әйдә шампан күтәрик дип, берсен кыдалый. Туй, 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 бүген бездә туй, гөрләп тора кызыл туй. Акыллы кияү егетле, уңган шибәр кызлы туй. Туй, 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 бүген бездә туй, гөрләп тора кызыл туй. Акыллы кияү егетле, уңган шибәр кызлы туй.
Gelecekte bəxet dilep Xuda yüzü başqağa Yaşlar için yanatırmış Kızıl tuydan başlanar Tuy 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 bugün bizde tuy Gürlettir kızıl tuy Akıllı ki yaviye gitili Uğan şiber kızılı tuy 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 bugün bizde tuy Gürlettir kızıl tuy Akıllı ki yaviye gitili Uğan şiber kızılı tuy Bir gene soralım. Senin ismin nechiksin? Benim Mars. Mars ya rolüm. Nechisi tezgina ipiga borib keldim. Aqlli kiyaviye getilim. Unga shivar qizli to'y. Gülnar Shakirova külki kuni degash o'zi bilan Salat lagerida bo'lgan voqeani esga oldi. Bilganingizcha, lagerlarda shartlar ko'p bo'ladi. Birsinde Gulnazni bitin pastaga boyab, palatkaсын butunlay boshqa yerga ko'chirib qo'yganlar edi. Palatkadan chiqqach, tanish tugul yerni ko'rib qo'rqib qoldim, deb so'yladi Gulnaz. Ko'rar ko'zga
Birinci üçlükni aşıp jiberəbiz, üçüncü orunğa layıq jirşimiz sizin ekranlarda. Yetsunudan izgelenip donlar Başların yiyenler dulkınğa Dulkınlar dalının göz yaşların Sağışların ilde ukkınğa Dulkınlar dalının göz yaşların Sağışların ilde ukkınğa Sinegine oylap yanıp yaşayım Düşlerimde işten davlaşığına Sin bulana barı dünyama dur Ümit edip yaşayım kavuşuna Sinegine oylap yanıp yaşayım Düşlerimde işten davlaşığına Yaşaume Yıraklardan qaytkan qırı qazları Onlarda bit borsuz yaşamni Yıraklardan qaytkan qırı qazları Onlarda bit borsuz yaşamni Sinegine oylap yanıp yaşayım Düşlerimde iştem davlaşığına Berileler üzenge Sigen kişi düze sabır ide Xudo yerden birsin tüzgenge Sigen kişi düze sabır ide Xudo yerden birsin tüzgenge Sinegine oylap yanıp yaşayım Düşlerimde işten davlaşığına İlnar Hilmanşin bildirinçe anı aldala bulmay. Lakin Ufa muzika küretinde okuğanda ol aldanğan. Yaşığa irten irtük, yıqlap yatqanda dostları seni dekanattan izleyir. Tez orada şaltırat degen İlnar 2'de uylamay oku yurtuna şaltıratıp bilişe başlaydı. Birgeli sınnan barısı aşıqlana. Tırmış yemi dip jirlavşı İlnar'nın kodu 086. Yegiz, ikinci orunni yaulağan rezidentni qarşı alığız. Alqışlar. Nazın koyaş nuru günlerimnin yaktısı Minnim şuşu sözlerime karşı kiler kayısısı Sen bilesin min de bilen Durmuş yemediğin yarıda Tügülü bitul baylık akşa Tügülü bitul manzarada Sen bilesin min de bilen Durmuş yemediğin yarıda
Түгілі бит ул байлық ақша, түгілі бит ул маңызарда. Тұрмыш ямы бір-біріңіз сүйіп аңлап яшауда. Әйттір сөзні әйтмей қалып, керек шақта дәшімәуді. Сен біләсің, мен де білем, тұрмыш ямы дейін ярда. Түгілі бит ул байлық ақша, түгілі бит ул маңызарда. Сен біләсің, мен де білем, тұрмыш ямы дейін ярда. Түгілі бит ул байлық ақша, түгілі бит ул маңызарда. Тұрмыш ямы бір-біріңі құрмет ете білуді. Шән ішкілі сөзілер айтып, түгілі бит ул күлуді. Сен біләсің, мен де білем, тұрмыш ямы дейін ярда. Түгілі бит ул байлық ақша, түгілі бит ул маңызарда. Сен біләсің, мен де білем, тұрмыш ямы дейін ярда. Түгілі бит ул байлық ақша, түгілі бит ул маңызарда. Сен біләсің, мен де білем, тұрмыш ямы дейін ярда. Түгілі бит ул байлық ақша, түгілі бит ул маңызарда. Сен біләсің, мен де білем, тұрмыш ямы дейін ярда. Түгілі бит ул байлық ақша, түгілі бит ул маңызарда. Түгілі бит ул байлық ақша, түгілі бит ул маңызарда. Мәдинә Әлмәт дәүләт драма театры артисты ул безгә спектакльдән соң булган вакыйганы сөйләде. Берсендә спектакльдән соң гримны да юмыйча ашыгып, өйгә кайтып киттем. Гаишчылар туктатты. Әлбәттә, мине күргәч куркып калдылар, дип елмайды Мәдинә. Җырчы ситуацияны аңлаткач, алар аны кайтып юыныгыз инде, дип озаталар. Экраннарда яратыр идем җыры белән Мәдинә. Һәм ниһаять бүгенге чыгарылышның абсолют лидерына да килеп җиттек. Карыйбыз. Көтмәгәндә ташкыны булып агылыр идем. Иң яшәрен кылларыңа кагылыр идем. Шулай тәүге сөюеңне
Шулай итеп тапшырубыз ахырына да якынлашты. Күңелле яллар, яхшы кәеф теләп мин Мөнир Рахмаев сезнең белән сау булашам. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока. Алып баручыларның кызыклы образы өчен supercostume.ru кибетенә рәхмәтебезне белдерәбез. Supercostume.ru'да карнавал костюмнарының, аксессуарларының киң ассортименты. Белешмәләр өчен телефон 226 40 90. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап Ателье.